Kearney, Roberto 2015. Түнгі паркта отырам, тәмәке тартам, сені искә төшерәм, сені сағынам. Сағынам күзләріңне, сағынам шәчләріңне, сағынам синең биттә шыққан бітшәләрне. Очрашырга сөйләштек сәгать 7-дә, вакыт 9 тула, ә мин һаман көтәм. Йөрәк җимешем, җаным сине үз итә, ләкин көтә, инде гомерем үтә. Шылтыратам, син трубканы алмыйсың, кабат номерны җыям, син трубканы алмыйсың. Язам SMS, язам сиңа WhatsApp, йөрәгем түзә алмас синең турында уйлап. Instagramга керәм, син яңа фото элдең, башка егет белән суши ашарга бардың. Йөрәгем минем әрни бу фотоны күрүдән, мин бары бер лайк куям, чөнки сине яратам. Нигә ике йөрәк бергә була алмый? Нигә синең исмең башымнан чыкмый? Бәйләгән җепләр өзелде икегә. Нигә ике йөрәк бергә була алмый? Нигә синең исмең башымнан чыкмый? Бәйләгән җепләр өзелде икегә. Нигә мәхәббәт шундый була? Яратсаң бер кызны, күңелең тула. Оның өчен түлисен акчаны жәлләмичә. Бүләкләр, чәчәкләр улала бер сүз әйтмичә. Подъезд янында утырам, сине көтәм, ә син чыкмыйсың. Контактта онлайн, мин язам сиңа, әйдә чыкма турым. Подъездга кердем, ә анда минем дустым. Нигә минем белән кинога бармадың? Копчыкка урта дип ялганадың тагын. Ә син икенче егет белән йөрисең, минем турында бер дә уйламыйсың. Автобус килми, тукталышта торам, татмакка кереп, ике пицца алам. Йөрәгем ике кисәккә ярыла, чөнки белмим ничек сине онытырга. Нигә ике йөрәк бергә була алмый? Нигә синең исмең башымнан чыкмый? Бәйләгән җепләр өзелде икегә. Нигә ике йөрәк бергә була алмый? Нигә синең исмең башымнан чыкмый? Бәйләгән җепләр өзелде икегә. Нигә Алло, сәлам. Шалтыратма миңа бүтән. Нигә? Нигә ике йөрәк бергә була алмый? Нигә синең исмең башымнан чыкмый? Бәйләгән җепләр өзелде икегә. Нигә ике йөрәк бергә була алмый? Нигә синең исмең башымнан чыкмый? Бәйләгән җепләр өзелде икегә. Нигә